Hayırlı gün dostlar, Tataristan Яңа Гасыр телеканалында Кызган Казан тапшыруын башлыйбыз. Әлеге кулинар шоуның алып баручылары Милләй Сәнгимаева һәм Булат Бәйрәмовтан бер зур Казан сәламнәрне кабул итеп алыгызда телекраннар янына якынрак килегез. Җыелышыгыз достар, җыелышыгыз. Һәр атна сайын башка кастрюль киеп бер кулга уклау, икенче кулга таба тотып без ирләр. Менә бу кызлар командасына каршы ярышып аларны җиңәргә тырышабыз. Тырышалар. Тырыш инде тырышма турым. Бүген дә сезнең командага бик авыр булачак. Чөнки мин үз яныма бик шая, шук, талантлы крәшен кызын чакырдым. Алай дисәң мин дә үз яныма бик энергичный, бик талантлы җырчы егетне дәштем бит. Каршы алыйк бүгенге кунакларыбызны, җырчылар. Яшел Үзән кызы Татьяна Ефремова һәм Кукмара җегете Илшат Саби. Рәхим итегез кунакларыбыз, мине Кукмара, ерагаймасын ара, сагынырсың сарыга, йырсың шитләргә китеп кара. Җырчы 5 балл сразу. 5 балл. Әйдә. Син җавабың бармы, Татьяна? Бергә ашыйк, ашларны, бергә ашасак ашларны, югалтмабыз башларны. Баралыбыз Менә монда. шулай, рәхмәт. Батыл башланды. Шулдыр батыл башланды. Менә бу темпны тотырга кирәк. Тапшырыгызның шарты буенча, Татьяна, син минем командада. Булат абыеңның командасында. Энекәш. Без бүген сезнең белән дуслар түгел. Без көндәшләр. Минем Ярышабыз. команда һәм Булатның командасы. Безгә аларны җиңәргә кирәк, Илшат. Ни өчен дигәндә, тапшыру ахырында җәза булачак. Менә шул җәзадан куркырга кирәк, яме. Бүгенге ярышыбызның кагыйдәләрен аңлатыр өчен һәм безне соңыннан хөкем итәр өчен аш-су остасын чакырырга кирәк. Андый кешебез бар. Бик күп чаралар, никах бәйрәмнәре оештыручы, үткәрүче аш-су остасы Алсу Маликова. Алсу Рәхими. Алсуны каршы алыгыз. Алсу гөлем, Алсу, ник йөрәгем Хәерле көн, дуслар. Сәлам, Алсу. Минем кулымда 2 конверт. Так, Конвертның берсендә сез пешерә торган ризыкның фотосы. так. Икенчесендә җиңелгән командага җаза. Аңлашылды. Монда калдырасың Конвертларны аларны. куям. Так. Һәм Әйдәгез без хәзер. ашъяулыкларны ачып җибәрәбез. Ашып карыйбызмы? Ингредиентларны. Опа! Та-да! Башладым. Әлегә саптым. Мин беләм нәрсә пешерергә дип әйтәсең дип уйладым. Так, мы тузлы кыяр, помидор, йомырка, каядыр тавык күкәйдиләр. Фарш та бар име? Бу акмай микән? Сыйыкмай, акмай, сыйыр. Монда Акмый. ингредиентлар бик күп монда нишәптер. Илшат, мин дисеннән сорап та тормыйм, башыңа берәрсә килдеме дип. Алсу, рәхмәт. Пешерәшәнгә Рәхмәт сезгә. Ахырдан кергән унытма Алсу. Ахырдан Алсу керергә Безне онытма. җиңүче итеп билгеләргә. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Әлеге шәп казаннарны, кастрюльләрне һәм таваларны сез аларның фирменный кибетләреннән яисә интернет кибеттән ала аласыз. Игезгә үк китереп бирәләр. Я дусларым да карап торып кына име, эш бармаячак. Килсәң дә, килмәсәң дә пешерергә туры киләчәк, Илшат. Мин синең кулинар осталыкларын турында беләм. Әйт әле, нәрсә пешерәсең? Без Башына идея килде. менә пешерәбез димме? Нәрсә пешерәбез? Менә фарны салып куйдык. Моның әле исеме билгесез. Яхшы. Менә безнең Кукмада шулай пешерәләр. Менә хәзер фарны салдык. Йомырканы менә анда хаслап җибәрәм берни. И менә бу Кукмара кыяры монда салып булгатам да, имә кыярны җына тагам да, и менә монда салып матур итеп пешерәбез. Кайсын язылган Кукмара кыяры дип Син пешереп менә үзем алып килдем. Әлегә уйлап таптың? Илшат Сафин, кәтликләре булачак бу. Ярар. Без Сез нишлибез? нишисез? Бу ингредиентларга карап тордым да әйтәм нәрсәгә нәрсәбез микән. Әзрәк уйлагач башка уй килде. Бу кызган Казанның берәр пиццасы булсын. Шәп булачак бу. Катлап ясаячакбыз. Беренче кат фарш белән кушып йомырка җәябез. Аннан соң помидорны турап, тузлы кыярны турап өстенә сибәбез дә, аннары шуның өстенә матур иттереп кенә Сыр белән каплап сыр куябыз. белән катлап куябыз. Булды. Әйдә, эшне Ярар, башlayбыз. дусларым, сезгә уңышлар теләп калам. Минеме? Без сезгә татар халкының бик матур мәкаләләрен әзерләп куйдык. Башын без башлыйбыз, сез әйтеп бетерергә тиеш. Мин Илшатка, Булат, Татьяна сиңа әйтәчәк.
Кеттек. Ишат, күз Ага. бірне күрсә, күңел, Күз берне күрсә, күңел, күпне күрер. дөрес, минне күрер. Минне Ай, күрер минне деген күрер. әйе дөрес. Татьяна, Ага. бараныңны күккә шиме, шилек. Элеп куярлар. О, сиңа ешәйтәләр менә бу. Юк, бер такмак бар, шуңа күрә әйтә. Бу танышы сиңа. Әйе. Так, яхшы. Тузда җибәреп куй. Аш пешкәндә кашык кыйммәт, сусаганда нәрсә кыйммәт? Аш пешкәндә кашык кыйммәт, сусаганда Су. Юк, сусаганда аңлашыла инде. Мәгънәсе Сусаганда Әйе. нәрсә белән? Шүмеш. Шүмеш Молодец, кыйммәт. әйе, шүмеш дип язылган. Шүмеш, шүмеш. Дөрес. Аш пешергәне күреп торалар яни. Әйе. Менә Татьяна, сыңлысы. Ага. Казан, бу теге пешерә торган казан турында сүз бар, менә шундый казан Ага. турында. Казан Кырымга батса да, бөтен кешене дә Ашатачак. әйе, туйдыра дигән, Барысын да барын да туйдыра. туйдыра. Булды. Анда кул чабып алыйк сезгә. Беләсез, Рәхмәт, белмисез үзегез. түгел. Булдырдыгыз. Татьяна, 2 ел Так, элек булды. топ 30 кеше арасына кергәнсең дип ишеткәнем. Дөресме? Ничек булды ул? Шулай икән, шулай топ Әле бар. ничек калдың? Әле үзем дә белмидем. Ике топ 30 влиятельных людей Татарстана дигән статистика бар икән. Мин аны анда күргәнемне үзем дә белмидем әле. Аннары миңа җибәрәләр, менә син монда бар икән диләр, әйтәм. Абау. Менә мин топ 30 бар икән. Үзем дә белмичә калдым. Менә бит ничек булганы. Карале. Иҗатка килгәндә репертуарны кем сайлый, кигә игътибар итәсеңме, яисә инде җырның сүзләренә игътибар итәсеңме? Менә шул иҗат ягыннан сөйләп кит әле. Иҗат дигәндә, репертуар дигәндә, мин инде кеше күбрәк таный теге халык җырларын җырлаган кыз буларак, җырчы буларак. Әйе, әйе. Миңа инде аны кайбер чакта әйтеләр, ә менә композиторский җырлар җырлыйсызмы? Үземнең бик җырлыйсы килә, аннары карый башлыйм, эзли башлыйм. И шундый уйга килә, менә халык язган җырдан да әйбәтрәк җыр. Матуррагы юк дип Әйе, уйлыйсың инде. матуррагы юк. Юк, бардыр әле, бәлки мин аны әле тапмаганымдыр. Җыр дигәндә иң мөһиме җырның эчтәлеге. Димәк, сүзләренә игътибар итәсең. Әйе, безгә мин менә хәзер консерваторияны бетереп, Венера Хатовна да укыйм институтта, ул да безгә әйтә. Иң мөһиме сүзләр. Сез кешегә, тамашачыга мәгънәсен җиткезергә тиеш дип. Шуңа күрә менә слово это главное дип әйтә ул сезгә. Шуңа күрә сүзләренә аерым игътибар итәм. Менә бүген менә безнең бүгенге теманы дәвам итеп инде менә кухняда пешеренергә, тәмле ризыклар әзерләргә яратасыңмы? Фирменный ризыгың нәрсә синең? Фирменный пешерә торган. Мин дөресен генә әйтергәндә ашарга яратам. Ашарга яраткан кеше гадәттә Кем ашарга тәмле яратмый пешерә. икән ул? Яратмаганнар бар икән. Бар. Бармы? Әйе, ә мин инде уйлыйм, менә логик яктан ашарга ярата торган кеше ашарга, пешерергә белергә тиеш инде. Чөнки менә даже холодильникта или өйдә менә шундый ризыклар калган булса, башыңны эшләтеп нәрсә пешереп була икән дип уйлап та үзеңә пешерәсең. Ә иң яраткан фирменный, менә ул минем фирменный булды әле кияүгә чыккач. Нәрсә инде ул? Иң Хамыр ризыгына бирә. Юк, борщ. Борщ пешерергә өйрәнде. Орыс беләсеңме, нишләптер менә бөтен теге мәзәкләрдә ул шулай кайчан гына ачма. Ягъни кияүгә чыккан хатын-кыз борщ пешерергә тиеш. Борщ пешерә белергә тиеш. Әйе. Менә ул инде чынлап та анекдот, ул инде мәзәк, ул бөтен җирдә ул туры яза. Нишләп шулай менә борщ? Минем хатын әнә 15 тузга чыгып пешерергә өйрәнде. Туган нәрсә әйтәсе килә, без бит инде татарлар име? Безнең Борщ. татарда борщ ул татар халкының ризыгы дип саналмый бит инде. Юк. Килен булып төшкән кеше иң беренче нишләргә тиеш? Токмаш. Кисә белергә Ага. тиеш. Беләсеңме токмаш кисә? Карагыз. Киләләрме? Әйдәгез, тукмашка хәтле карагыз әле. Безнең менә монда Илшат нәрсә әзерләп күрдегезме? Карагыз, безнең ничек булды, а? Матур. Син Шиндә кыяр. Безнең ирләрчә бу. Илшат, синең белән дә сөйләшеп алыйк. Соңгы вакытта инде соңгы елларда син гастрольләргә чыктың. Әйе, Аллага шөкер. Синең географияң арттымы? Яңа шәһәрләр, моңарчы бармаган индер төбәкләргә барып кайттыңмы? Кайсында менә иң соңгы айларда дип исемдә хәтерендә калган? Чит төбәкләр кайсысы? Кайда татарлар яшәгән? Быел
Географияның юлларын арттырдык, Аллага шөкер. Без менә быел чыктык Башкортстан якларына. Так, ничек анда хәлләр? Безнең анда хәлләр барысы да яхшы. Без уйлаганча килеп чыкты. Беренче тапкыр инде Уфа тамашасы белән таныштык, якыннан аралаштык. Инде куелганча теге дөрес концлагерны әйбәт кенә куеп, әйбәт кенә эшләп кайттык Аллага. Планда булганча. Планда булганча без барда канәгать калдык. Соңгы елларда менә бу тип көчле эш җырың ни диҗәт? Төпле тулайым әйткәндә. Тулайым әйткәндә. Тулайым әйткәндә инде минем Флагманчыларым син. халык мине күпмедер белә башлаган, күпмедер минем исемне таныткан җыр ул Агайдәнең буйлары. Ансая дансын хәтерлибез. Икенчесе ул да булса инде Гомер. Сиңа Мәскәүдә гитарада уйнап торган җыр. Менә шушы һәм дә инде өченчесе безнең дусларга. Дуслар бергә гөрләтеп яшик әле. Без әле булачак музыкаль тәнәфесебез, Алла бирсә. Шул эш җырының берсен әле сине җырлатачакбыз. Берәр музыкаль инструмент уйнарга өйрәндеңме? Минем теләгем бар иде. Шарладыңмы? Баянда уйнарга бик зур хыялым бар иде. Яна әле чынга ашырмадым. Әле гомерләребез узын булып, бәлки чынга ашыр. Баянда. Менә гитарада үзебезчә чын авылча, авыл егетләре шикелле әзгән суктырып уйнап утырганым бар. 4-5 аккорд беләсең. Яхшы, иң күбе 5 аккорд. Без сине уйнатырга да мөмкинбез, гитара алып килдем мин. Сен мине уйнап син җырлыйсың. Син дә җыратачакбыз статьяны. Хәзергә безнең инде эш бетте, свитик куеп җибәрдек, эшләй бит. Әле әзрәк ясап бетерәсе бар. Нәрсә ясыйсы калды? Безнең монда помидорны куясы калды сезнең. Безнең үстеннән әзрәк кенә сметана белән сырны өстенән Ансын эшләрбез, дуслар, инде күчәбез сезнең белән уеныбызга. Безнең уеныбыз бүген бик кызык. Әле монда уенның булганы юк иде. Күрәсез, менә бу конфетләрне, 1 минут эчендә, бу 1 минут максимальный. Менә бу 5 төс, алар 5 төс барысымы? Һәрбер төсне аерым җыярга кирәк. Аңлашылды? 5 менә бу савытка, аңлашылдымы? Аңлашылды? Әгәр дә син беренче башлап 28 секундта өлгерсәң, Татьянага инде 27 секундта өлгерә кирәк. Әгәр дә ул башлап 11 секундта эшләсә, син аннан да уздырырга тиеш. 14 секунд, аңлашылды? Аңлашылды. Кем кемне узып китә? Каян башлый? Кемнән башлыйбыз? Белмим. Кемнән башлыйбыз? Кызларга бирәбезме? Юк. Менә иратлар гел шулай әйтә фикердә булганда. Менә башта сез үрнәк күрсәтегез әле. 1, 2, 1 минутта китәгә вакыт китә дә. Анда сарларын җырга булдың син, әйме? Син уйлаган әле бу җиңел эш булыр дип уйлаган имәллә син. Син Җиңел ишат өчен җиңел бик тиз эшли бу. Илшат әле 10 секунд кына узды. 15 секунд шулай кызуланырга кирәк бераз гына, яме? Бераз гына кызуланырга кирәк. 20 секунд, Опа, ярансы китте. Рәхмәт, мин ашыйм. Илшат, инде 30 секунд вакыт узды. Өлгерерсең микән, мин ышанам син өлгерерсең дип. Берсен буш калдыр, берсен анасын бушатырсың менә. Яме? Әйдә. Яшел китте тегенә ялгыш. Илшат, 20 секунд бар әле, 20 секунд. 15 секунд вакыт калып бара. 15 булмыймы әллә? Була. Өлгер, 50. Була. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stoп. Уф, син шушында борчылдым. Өлгереп җитә алмады шул Илшат. 1 минут биреләме әле? Илшатның 7 дрожжи калды. Әйдә, кире ушатабыз. Кир салабыз. Шайтырып. Күптә калмады инде, әйме? Болгатабыз да. Миңа бит инде Җиңәбез. бүтән порядок булса ярый. Ничек тә ярый. Иң мөһиме 1 минутта өлгерергә кирәк, яме? Аны кулга алып Илшат өлгермәде, Бер кул белән, юк, алсаң була. Алсам була. Булай кулыңа тотсаң була. Юк, булмый. Алла әйткән булса. Алла әйткән булса Илшат та тизрәк булыр. 1, 2, 3 киттек әйдә. Киттек. Әйдә. Яшелләрен дип бетерәм. Яшелләрнең беренче җыя менә. Менә монда стратегия дип атала бу Илшат. Шуңа куя баштан уят бит инде. Стратегия, күрдеңме? Ахырдан берсенә башаттың, битте, китте, вәссәлам. Так. Монда секунда бер ничә? бар әле, 20 секунд узды, 40 секунд вакытың бар. Сарылар. Синең күлмәгән төсендәге сарылар. Бу милли киемме сезнең, бу ташлаштырык әле. Яулык точно сезнеке инде. Яулык точно бездәге. Син җырлый эшләсәң дә була эшне. Әле 25 секунд вакытым бар. Буташтырма, Илшатны бер дә җырлатма. 20 секунд вакытым калды. Ого, Илшат.
Менә Sen жеңелесің бугай. молодец та инде. Ай. Унеш, 12, Тизрәк, тими, минем күз 9, тими. 8, 7, 6, 5. Молодец, молодец. Булдырдым. Сен махсус жеңілдің әлі? Шулай инде, шулай. Кызларга ел йөрәк кирәк дигән девизны мин карап атта истә тотам ди. Булдыра алмадың бу. Бу бәйгедә Татьяна Ефремова жеңді. Тапшырыбызның тәмле дуслары Суши Шок компаниясе безгә авыз итәр өчен тәмле хәләл роллар пиццалар җибәрде. Казан шәһәре, Максимов урамы 20 йорт адресыннан. Сыйланыгыз, дуслар. Әйдәгез. Безгә музыкаль тәнәфестә килгән кунакларыбыз үзләренең яраткан җырларын башкаралар. Без беләбез, репертуарда җырлар күп. Татьяна, сиңа без сорардык халык җырын җырларга. Син халык җырлары буенча специалист. Кайсысын җырлыйсың? Кайсын алып килдең безгә бүген? Табынға бағышланған, дусларға, сезгә бағышланған халық таппақ бар. Син монда тапшыруга кергәндә шуны җырлап кергән, шәбит? Әйдән башкасын җырлыйм. Куплетлары бар Аның бит. такмаклары күп. Бар күп. Ярты сәгать җырларга гына Әйдә, була. киттек. Киттек мәзәп менә шай. Сездә кушылып җырлап торыгыз. Бүген төнлә төшләремдә апельсиннар турады. Апельсиннар туравында күрешергә юрадым. Суякта вакалык, вакалык. Менә шушлай күңел ачса, бездә әйтмәс халык. Бергә. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый сагындыра башлады. Ай, рәхмәт. Рәхмәт бик зур, бик матур булды. Әйбәт, яхшы булды. Син тик Казакка да барган бит әле. Жақсы булды. Казакларны өйрәтеп кайткан татарча җырларга. Так. Син Иршат. Күкмара җитеп кая барып кемнәрне өйрәттең җырларга? Өйрәтмәдем, бер көнне дә өйрәтмәдем. Хәзер Җырларга. мин үземнең гомер дигән җырны сезгә бүләк язып килә. Чел элек яздырылган бу җыр? Бу җыр чыкты 2018дә. Менә күрдегезме? 6 ел. 6 ел. Тагын 18 ел узса да әле актуаль булачак. Шулай булсын, озын гомерле булсын. Әйдә, Иршат, тыңлыйбыз сине. Әйсин яшьлек, гүзәл яшьлегем иде. Җырларыма кушып җырлыйман. Җырлыйман. Мең сынаудан торган тормышымнан. Бу дөньядан ишетеп туймыйман. Менә хәбәр Хәзер генә. бергәләшеп. Гомер үтәлсен. Октан кыймлы еллар үткәнегә. Яшим сулыйны ганәдә бәхетләмән. Кояшлы көннәрем көткәндә. Тагын бер тапкыр әйдә. Гомер үтәлсен. Hey. Октан кыймлы еллар үткәнегә. Яшим сулыйны ганәдә бәхетләмән. Кояшлы көннәрем көткәндә. Рәхмәт бик зур, рәхмәт җырларыгыз. Шәп булды бу, афәрин. Икегезгә дә зур рәхмәт. Киттек алга таба. Тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы әлеге шәп казаннарны, табаларны һәм кәстрүлләрне сыларның фирменный кибетләреннән ала аласыз яисә интернеттан заказ бирсәгез игезгә китереп бирерләр. Шулай итеп ризыкларыбыз пешеп чыкты. Кызлар, сез сөйләп алыгыз кыскача гына Ләйсән Гимаева ничек булды? Татьяна. Без парышны кыймак итеп җәйдек тә тавага өстенә помидор турап салдык әйме? Тозлы кыярны, сырны уп салдык та менә шундый безнең җиңел генә пицца булды. Камырсыз пицца. Камырсыз. Сез нишәдегез? Без Кәтлит ясадыгыз инде. безнең ялгыз кыяр дигән Серле кыяр дигән. Серле кыяр. Серле кыяр дигән кәтлит килеп чыкты бу. Әйдә, сөйлә.
Мында нәрсесін сөйлесеңінде. Ничек барсын? Нәрсә күренә инде монда сөйләмәсәң дә. Мында басы аңлашыла. Мында сөйләлек кирәк түгел. Фарш алдык, фаршны кыярына куйдык, өстенә помидор куйдык, бетте безнең хәзер. Безнең котит içində кыяр бар анда. Оригинальный булды инде. Серле кыяр дип әйтергә дә була моны яра. Әйдәгез инде хәзер безгә бәя бирүче Алсуны чакырыйк. Әйе, безне җиңдерергә тырышучы тапшырды дип ышанабыз инде. Алсу устасы Алсу Маликова. Рәхим ит Алсу. Алсу рәхим ит әле. Әле кара әле. Көлмә яме безнекеннән. Безнекеннән дә көлмәссез. Сезнеке әле матур булган инде. Безнең пицца сыман булган. Әйе. Камырсыз. Камырсыз, Папашный. Камыр юк. Мен папашны микән. Бөтен сметана тундырдылар. Караган моны бит хезмәтен нык. Бик. Моның içində ни кыяр. Әле демисәң. Кара Алсу менә бу дип сәхәттә кисеп тә күрсәтәм. Аны мин үзем дә кисергә куркам, конечно. Начинкасын. Әйе, менә бай кисәк. Фарш эчендәге начинка. Әйе. Сюрприз. Сюрприз. Кара мин тамашачыларга күрсәтим әле. Күрәсезме, içində менә шундый кыяр. Бу сосиска в тестове була, бу фарш эчендә кыяр булган. Әйе, менә Алсу кап кара, яме менә все булды. Кисеп тә бирдем. Аха. Котлеты. Менә монда бу кыярны ашырга теләмәсәң, менә монда кыяр кисеп тә куйдык. Безнең тәле бизәлеше дә матур аны. Безнеке ямсызмы? Ресторанский подъезд. Безнекеләр бик матур. Яраттан караганда без Маса җитәбе, тозы җитмәсә тозлы кыяр аша. Бик тәмле. Так, кызларны каллап пешмәгән инде. Монысы нык идея. Камырсыз пицца булган бу. Шәпме, тәмлеме? Тәмлеме? Сезгә үзегезгә рестораннарга ярдәм итәргә кирәк. Идеялар белән. Алсу Маликовага эшкә керсәгез була. Так, Алсу, ярар, ансы тәмле, безнеке дә кызык. Конвертны ачып карыйк инде. Ачып карыйк. Кара, безнеке дөрес булса, шок кадам. Айша булыр име. Менә монда күбрәк ясыйм. Нәрсә ул? Шаурма шикелле бер. Ямран камыр юк. Йомыркасы, йомыркага. Йомырка тәбәсенә төрелгән ит белән тозлы кыяр һәм помидор. Ну безнеке якынрак туры килә инде. Моны рулет итеп төшсәң дә була. Сезнеке дә, безнеке дә, әйдә, кирәк түгел. Дөрес түгел монда. Туры килмәгән сезнеке дә, безнеке дә, ярар. Без әле кыярны эченә тыгып, безнеке якынрак та булган кебек кирәк. Шулайдыр. Нәбәр ямай калаттырмай, без фарш белән. Ләкин безнең тагын шундый бер кагыйдә бар бит. Әгәр дә ахырдан икебез дә дөрес ризык пешермәсәк, кем уенда җиңү яулаган, шул җиңә. Аха. Алсу кулын тотып, әйе, ул уенда җиңгән иде Татьяна. Шулай булгач, уеныбызның җиңүчесе Татьяна Ефремова һәм Ләйсән Гимаева командасы. Сине котлыйбыз чын күңелдән. Ярар, без дә котлыйбыз. Рәхмәт сиңа да. Бик зур рәхмәт Алсу. Күрешкәнгә хәтле. Рәхмәт. Күрешкәнгә кадәр, я. Хәднишлек. Җиңелсәк тә ничектер бүген җиңел булып китте. Чөнки кызлар да барыбер белмәделәр. Без дә белмәдек. Уенда синең бераз гына вакытың җитте. Әйе. Бүләкләү моменты Әйе. килеп җитте. Әйдәгез, бүләкләү тантанасына күчик. Дуслар, ниһаять без бүләкләү тантанасына җиттек. Мин чын күңелдән шатланып, Татьяна, менә бу шәп табаны сиңа бүләк итәм. Котлыйбыз, без дә котлыйбыз. Мин Татьяна Ефремова шушы сез бүләк иткән таба белән үз гаиләмә ризыклар пешереп сыйларга ант итәм. Рәхмәт. Тәмле булсын. Рәхмәт. Тәмле булсын. Хәзер жазага күчәбез. Жаза бүген мондыйрак. Ашып карыйм, бик син булдыра алырсың. Дип ышанам, үзегезнең популяр җырыгызны рэп, рок һәм опера стилендә җырларга дигән. Так, рэп, рок, опера. Ишат без сиңа ышанабыз. Бик Кайсы матур җырларны итеп алабыз? башкарып Сез миңа чыгарсың. булышырсыз дип өметләнеп калам. Үземнең репертуарымнан Дусларга дигән җырны Әйдә. башкарасың. Башта Рэптан башлыйм. Башта рэптан башлады. Я. Дуслар бергә гөрләшеп яшик әле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп җиңик әле. Эчкәре. Так, анда безнең хәзер Дуслар, без гөрләп яшик гөрләп. Төмердән тәрәттә. Ярдәм итәргә буладыр я? Влад Бәйрәмов. Син үзең рок стилендә булган инде. Әйдә. Әйдә. Күбрәк әйдә. Гитара булса. Дуслар бергә бергәләп яшик әле.
Turmush avırlıkların biz birgelep ötügeli. Bir ayırmasın kurmadım kardeşim. Ayırmasın tamaşaçılar görür. Hayda hazır opera kiramda akademiya degan. Manda bizga Tatyana'nın yardımı gerek olacak. Ben giyinib chiqdim men. Asole miyonu katalizm atıyor. Asole miyonu. Dostlar birge gürletip yaşayalı. Turmuş avırlıkların biz birgelep ötügeli. İlşat Safin operası Musa Jalil ismindagi teatr ham opera balet teatrında diye. Bildirdin Ilşat. Rahmat. Rahmat. Buldu, uçabamiz. Soytirib topshirig'imiz oxirina yaqinlashdi. Zo'r rahmat sizga, zo'r rahmat qo'noqlarimizga bugun kelganlari uchun. Sizga ayrim rahmat bizni chaqirganingiz uchun. Yine tağın ihlas ko'ngildan zo'r rahmatini aytasim kela. Mana biz yoshlarni tomoshachilarga ko'rsatgan birlashtirib turuvchi TNV kanalına. Biz har vaqt Sizga zo'r rahmat. Biz sizning uchun big shot. Sizning motor jirlaringiz tog'inda ko'p bo'lsin, kliplaringiz shab bo'lsin. Amin. Bizning tomoshachilarni shulay suyundirib turg'ayatsin. Umidlar sizga. Shuning bilan sog'lashamiz. Qizg'on qozon oxirina yaqinlashdi. Sog'lig'ingiz.